Бүртөккей балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр кичкенәдән ипинең табынга нинди озын юллар аша килүен беләләр. Янгын сөндерүче, терлекче, агроном кебек мөһим профессияләргә бакчада өйрәнәләр. Чөнки Бүртөккәйдә уен полисы дип исемләнгән һөнәрләр шәһәрчеге эшли. У нас этот проект начался сначала с малых проектов. Был отдельный проект «Семья», отдельный проект «Больница», огород круглый год, животноводство. А теперь мы решили объединить все эти проекты в одно целое и открыть вот такой игрополис, где дети могут окунуться в любую профессию. Бакчага 20дән артык бала йөри. Сабыйлар санының кимүе сәбәпле бушап калган бүлмәләрдә коллектив файдалы һәм мавыктыргыч һөнәрләр шәһәрчеге булдырырга уйлый. Әкренләп кирәкле җиһазларны туплыйлар. Менә шулай бердәм булып бергәләшеп сабыйларга кичкенәдән уен аша киләчәк һөнәрен сайлауга тәргеш бирәләр. Һөнәрләр шәһәрчегеннән тыш бакчада тоз шахтасы дип исемләнгән махсус бүлмәдә булдырылган. Балаларның иммунитетын ныгыту, авырганнарны тизрәк савыктыру максатыннан оештырылган ул. Бусы балалар өчен ял итү бүлмәсе, салмак кына уйнаган көй астында сабыйлар төрле үләннәрдән әзерләнгән чәйләр эчәләр. Алар өчен релакс бүлмәсендә махсус булдырылган җиһазларның ярдәме тимичә калмый ди тәрбиячеләр. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.